Эльмира Вафинаның Илшат Вафинга карата уртак тупланган мөлкәтне бүлеше турындагы дәгъва шикаяты буенча граждан эше карала. Ерле хатынлы Вафиннар 3 ел элек хатыны иренең хыянәте турында белеп алганнан соң аерылышканнар. Мөлкәтне үз ирекләре белән нигездә бүлеше турында килешүгә ирешелмәгән, гаилә килешүе төзелмәгән, уртак тупланган мөлкәтнең хукукый режимы үзгәрмәгән. Иренең дача йортындагы изакларны алмаштыру хакында белгәч, Эльмира Вафина уртак тупланган мөлкәтне бүлеше турында дәгъва белдерә. Барғызында басуғызны сұрайым. Суд келе. Отыруызны сұрайым. Эльмира Шамилевна Вафинаның Илшат Рамилевич Вафинға қарата уртак тупланған мүлкәтіне бөлішу турындағы дәғуасы бойынша граждан іші қаралы. Судқа кімнар келді? Документларыңызны суд отырыш сәркәтибі аша бере аласыз. Дәғуашы, сіз өзіңіздің дәғуа тәләпләрін хуплайсызмы? Әйе, хоплайым. Отырғыз. Жауапшы, дәғуа білән риза түгілмі? Юк. Рахмет, отырғыз. Яклар, бәхәсне тыныч жол белән җайга салырга теләмисезме? Юк, теләмибез. Юк, теләмибез. Дәгъвачы, сезгә сүз бирелә. Рәхмәт итегез. Хөрмәтле суд. Мин Вафина Эльмира Шамил кызы. Без Вафин Илшат Рамил улы белән бергә нәкъ 7 ел гаилә булып тордык. 3 ел элек аерылыштык. Әмма дә ләкин уртак акчаларыбызны, бөтен малыбызны һаман да бүлешә алмыйбыз. Хөрмәтле суд, бу кеше мине 2 балам белән калдырып китте. Әле җитмәсә, үземнең өемнән мине кумакчы була бит, ә? Инде алиментның суммасын күрсәгез, бу бит кеше көлкесе. Менә ничек мин яшәргә тиеш? Нинди акчага мин яшәргә тиеш, ә? Мин бит 7 ел буе көне-төне балаларны карадым. Мин иде бушы кеше дә, хуҗабикә дә, балаларны караучы да мин булдым, мин. Мин бер кемне дә ташламадым. Син мине үзең куып чыгардың. Арада нәрсә булганны ачыкламадың. Инде безнең уртак акчаларыбызны, малны үзенең хезмәткәреңә исраф иткәнне мин түзеп торырга тиешмесең, ә? Нәрсәгә син минем хезмәткәремә бәйләнәсең? Яклар, залда тынычлык саклавыгызны сорыйм. Дәгъвачы, сез эшлисезме? Эшлим. Ләкин эш хакым бик кечкенә, ул үземә дә, балаларга да җитми. Дәгъвачы, бергә алынган кайсы мөлкәтне бүлешү турында дәгъва белдерәсез? 82 квадрат метрлы, 3 бүлмәле, 3 миллион 500 меңгә якын бер квартирабыз бар. Аннан 3 миллионлык 2 бүлмәле квартирабыз бар. Шуннан 3 миллионга якын дачабыз бар. Хөрмәтле суд, тагын безнең бик әйбәт машинабыз бар иде. Әмма менә бу кеше миңа әйтмичә аны сатып та җибәрде. Шуңа истәп 1 миллионга якын бурычыбыз бар. Хөрмәтле суд, менә шушы 3 бүлмәле фатирны, дачаны үземә һәм балаларга калдыруыгызны сорыйм. Инде минем иремә 2 бүлмәле фатир һәм саткан машинадан акчасы калсын. Җавапчы, машинаны сатканда сез аерылган идегезме? Хөрмәтле суд, аерылышу турындагы дәгъва шикаятен мин гыйнвар аенда бирдем. Инде чынлыкта безне сентябрь аенда гына аердылар. Һәм инде бу вакыт эчендә менә бу кеше безнең уртак машинабызны сатып җибәрде. Сез автомобильне сатуга ризалык биргән идегезме? Әлбәттә юк. Мин аны турында белмәдем дә. Аңлашылды. Чыгышыгыз тамаммы? Юк, әле бетмәде. Минем исемгә рәсмиләштерелгән займ килешүе бар. Һәм инде әйткәнемчә бөтен акчаны гаиләгә тотам. Бу бурычны уртак бурыч дип тануыгызны үтенәм. Дәгъвачы, әйтегез әле, сез фатирны ипотека сатып алдыгызмы? Ипотека өчен кем түләде? Хәзерге вакытта ипотека минем ирем исемендә. Һәм инде ул аны үзе түли. Дәвам итегез. Алга таба минем өчен бакыйлым сөйләячәк. Рәхмәт, утырыгыз. Дәгъвачы вәкиле, сезгә сүз бирелә. Хөрмәтле суд, хәзерге вакытта дәгъвачы белән җавапчы арасында уртак тупланган мөлкәтне бүлешү турында бәхәс килеп чыкты.
Мөлкәтне үз ирекләре бүлешү турында килешүгә ирешелмәде. Гаилә килешүе төзелмәгән, уртак тупланган мөлкәтнең хукукы режимы үзгәрмәгән. Хөрмәтле суд, алдан әйтеп үткән мөлкәтне дәгъвачы белән җавапчы гаилә булып яшәгән чорда сатып алганнар. Шуңа бәйле рәвештә таләпләребезне законлы дип саныйбыз. Гаилә кодексы нигезендә балыглык яшенә җитмәгән балалар мәнфәгатенә бәйле рәвештә суд ир белән хатынның илешләрен тигез итеп бүлүдән баш тартырга хукуклы. Дәгъвачының балыглык яшенә җитмәгән 2 баласы бар. Алар аның белән бергә яши. Шуңа күрә без, хөрмәтле суд, ир белән хатынның илешләрен тигез итеп бүлүдән баш тартуны һәм фатирны аңа калдыруны сорыйбыз. Дәгъвачы вәкиле, документларга күз салсак, фатирның бер өлеше ана капиталы кулланып алынган. Бу дөресме? Ипотеканы рәсмиләштергәндә ана капиталы тотылган. Гаилә кодексы буенча ир белән хатын аерылышкан очракта алар арасында гаилә булып яшәгән чорда алынган мөлкәт кенә бүленергә тиеш. Россия Федерациясе Гаилә кодексының 34 статьясы нигезендә махсус билгеленештә булмаган акчалар уртак мөлкәт булып саналмый. Ана капиталы акчасын кушып алынган торак ата-ананың һәм балаларның уртак мөлкәте итеп килешү буенча өлешләр күләмен билгеләп рәсмиләштерелә. Аңлашылды. Закон буенча ана капиталы кулланган очракта уртак мөлкәтне бүлгәндә балаларга өлеш чыгараларга тиеш. Дәвам итегез. Хөрмәтле суд, дача йортына килгәндә без бу йортны дәгъвачы ханымга калдырырга сорыйбыз. Чөнки ул 2 бала белән кала. Ул аның белән еш файдалана, уланырга кирәк. Ул анда яшәмәй. Йортны сатып җибәрергә тели. Җавапчы, сезгә тагын бер кат кисәтү ясыйм. Тагын кабатланса, залдан чыгарып җибәрәчәкмен. Гафу итегез, Утырыгыз, җавапчы. Гафу итегез, хөрмәтле суд. Фатирда, дачада аңа кала ди. Бу ничек була инде? Җавапчы, кемгә нәрсә калуы суд карарында билгеләнәчәк. Утырыгыз. Гафу итегез. Дәвам итегез. Хөрмәтле суд, без шулай ук җавапчының машина сатудан алган акчасының ярты өлешен исәпкә алуыгызны сорыйбыз. Аннан соң миңа ышаныч белдергән затта 1 миллион сумга аның исеменә рәсмиләштерелгән займ килешүе бар. Әлеге бурыч түләнмәгән. Без бу бурычның уртак буларак танылуын хакында сорыйбыз. Чөнки әлеге акчалар гаилә ихтияҗлары өчен тотылган. Гаилә кодексы нигезендә ир белән хатынның уртак бурычлары да бүленә. Дәгъвачы вәкиле, займ килешүе гаилә булып яшәгән чорда төзелгәнме? Әйе, хөрмәтле суд, шулай. Дәгъвачы, әлеге акчаларны гаилә ихтияҗлары өчен тотылуын раслаучы дәлилләрегез бармы? Нәрсә алдыгыз? Бәлки нинди товарлар сатып алгансыздыр? Хөрмәтле суд, мин ул акчаны инвестиция фондына керттем. Минем бары тик гаиләнең бюджетын арттырасым килгән иде. Инде. Әйе. Гаилә ихтияҗына. Башта акчаны каядыр салыр алдыннан яхшылап уйларга кирәк. Тутканда финанс пирамидасына барлык булган акчаларны салган. Нинди финанс Хәзер пирамида? мин булган кредитны түләргә тиешмен. Финанс пирамидасы? Җавапчы, утырыгыз. Дәгъвачы, гаилә мәнфәгатьләренә тотылуын раслаучы дәлилләр булмаган очракта бу бурыч уртак мөлкәт дип санала алмый. Дәвам итегез. Әйе, хөрмәтле суд. Җавапчының тагын 2 бүлмәле бер фатиры бар. Ул аны гаилә булып яшәгән чорда сатып алган. Без әлеге фатирны шулай ук мөлкәтне бүлгән очракта исәпкә алуыгызны сорыйбыз. Аңлашылды. Утырыгыз. Җавапчы, сезгә сүз бирелә. Хөрмәтле суд, мин элекеге хатынымның таләпләре белән бер дә риза түгел. Аннан соң дәва вакыты узган да бит инде. Без 3 ел элек аерылыштык. Урта мөлкәт бүлүше турында ничек ул хәзер дәгъва белдерә ала? Җавапчы, сезнең позиция аңлашылды. Сез әйткәнчә, уртак мөлкәтне бүлүшү турында дәгъва белдерү вакыты 3 ел ташкил итә. Ләкин
ул аерылышкан вакыттан башлап кына түгел, сез уртак мөлкәтне файдаланудан комачаулый башлаган вакыттан да исәпләнергә мөмкин. Сезгә бу аңлашылдымы, җавапчы? Әйе, хөрмәтле суд. Дәвам итегез. Мин кирпич заводында директор булып эшлим. Без хатыным белән бик матур, бик тату яшәдек. Шулай көннәрнең берсендә өйгә кайтып кердем, ә ул мин өйгә кергәнче үк мине син миңа хыянәт итәсең дип каршы алды. Хөрмәтле суд, бу хәлнең бер кайчанда булганы булмады. Ул эшләми, өйдә утыра. Зарыккан күрәсең. Гаилә булып яшәгәндә 7 ел дәврендә ул бер кайда да эшләмәде. Ничек инде эшләмәде? Аның үз кереме булмады. Барлык мөлкәтне дә мин сатып алдым үз акчама. Ничек инде эшләмәдем? Ә минем 2 баланы каравым нәрсәсең ул? Эшләвем түгелме соң ул? Мин көне буе ашарга пешерәм, кер юам, балаларны карыйм. Бу берсе дә саналмыймыни? Дәгъвачы, зинһар, тынычланыгыз, утырыгыз. Җавапчы, гаилә кодексында керем күләменә карамастан ир белән хатынга уртак мөлкәткә тигез хокуклар бирелә. Дәвам итегез. 2 бүлмәле фатирны мин җир кишәрлеген сатудан алынган акчага сатып алдым. Ул җир миңа әле өйләнгәнче мирас булып күчте. Аннан соң дачаны да сатып алган чагымда әти-әни миңа 1 миллион акча бүләк иттеләр. Шул акчага алынган дача ул. Җавапчы, сездә бу мөлкәтне туйга кадәр алуын раслаучы дәлилләр бармы? Әйе, бар хөрмәтле суд. Сезгә аларны минем вәкилем тапшырачак. Сезнең сүзегез беттеме? Бетте. Рәхмәт, утырыгыз. Җавапчы вәкиле, сезгә сүз бирелә. Хөрмәтле суд, ышаныч белдерүчем әйтеп узган мөлкәт уртак тупланган мөлкәткә керми. Ышаныч белдерүчемә әти-әнисе тарафыннан 1 миллион сум акча тапшыру турында нотариаль таныкланган документны эш материалларына теркәвегезне сорыйбыз. Туктагыз әле, туктагыз. Нәрсә сөйли бу кеше? Алды ул барсында. Аның әти-әнисендә андый акча мәңге булган юк иде. Бу безнең уртак акчабыз. Мин белмим нинди документны сезгә бирергә тели ул. Бездә нотариаль таныкланган документ бар. Дәгъвачы, тынычланыгыз, зинһар. Суд сәркатибы аша бирүгезне сорыйм. Безгә дә бирегезче ул документларны. Дәгъвачы вәкиле, сез бу документларны эш материалына теркәүгә каршы килмисезме? Юк, каршы килмибез. Россия Федерациясы Гаилә кодексының 36 статьясының 1 пункты нигезендә гаилә рәсмиләштерелгәнчегә кадәр ир белән хатынның һәр кайсыныкы булган мөлкәт, шулай ук аларның берсенә гаилә булып яшәгән чорда бүләк ителгән, мирас кабул итү тәртибендә күчкән, яисә башка төрле түләүсез алыш-биреш гамәлләре нигезендә алынган мөлкәт, ир белән хатынның һәр кайсының мөлкәте, ирнең дә, хатынның да шәхси милеге булып тора. Җавапчы вәкиле, җир кишәрлеген саткан акчага 2 бүлмәле фатирны сатып алуыгызны раслаучы нинди документларыгыз бар? Хөрмәтле суд, бездә мирас хокукы турында таныклык, банк счетлары зөмтәләре, 2 бүлмәле фатирны сату алу килешүе бар. Җавапчы вәкиле, суд сәркатибы аша бирә аласыз. Дәвам итегез. Минем ышаныч белдерүчемнең машинасы юк. Ул машинасын гаилә булып яшәгән чорда саткан. Акча гаилә бюджетына керде. Шуңа күрә дә без автомобиль бәясенең яртысын түләүдән баш тартабыз. Россия Федерациясының Гаилә кодексының 35 статьясының 2 пункты нигезендә ир белән хатынның берсе гомуми мөлкәт белән эш иткән вакытта алыш-биреш башкарса, ул икенче якның ризалыгы буенча эш иткән дип санала. Рәхмәт, утырыгыз. Җавапчы, сез бит бу чорда чынлыкта дәгъвачы белән бергә яшәмәгәнсез, урта хуҗалык алып бармагансыз. Әйе, яшәмәдек. Әмма ләкин минем элекеге хөрмәтле хатыным минем машина сатканын белде. Юк, мин моның белән килешә алмыйм. Мин бер нәрсә дә белмәдем. Һәм инде бу кеше миңа бер нәрсә дә әйтмәде. Аңлашылды, дәгъвачы. Дәвам итегез, җавапчы. Хөрмәтле суд, мин аңа бүләк иткән тун, һәм шушылай ук бриллиант алкалар, һәм шушылай ук йөзек, булар барысы да бар. Булар барысы да уртак мөлкәт булып санала. Һәрберсенең дә шәге бар. Карагыз әле сез аны.
Син инде хәзер үзең бүләк иткән әйберләрне кире алмакчы буласыңмы, Нинди уятсыз кеше булдың инде син, Тынычланыгыз. Һәм бел, ул туңны син түгел. Синең әниең миңа бүләк итте. Без синең әниең белән бергә кибеткә барып, бергә сатып алдык, син түгел. Чыгым инде. Дәгъвачы, сезнең позиция аңлашылды. Җавапчы, сез әле генә әйтеп үткән мөлкәт дәгъва гаризасына кертмәгән. Сез каршы дәгъва белдерә аласыз. Ләкин сез аны әлегә белдермәдегез. Җавапчы, сезнең фикерегезчә, уртак мөлкәтне бүлешү ничек гадел булачак? Мин былай уйлыйм, хөрмәтле суд. 3 бүлмәле фатирны минем элеккеге хатыныма, инде җир кишәрлеге белән дачаны миңа дип уйлыйм. Һәм шушылай ук 2 бүлмәле фатир белән сатылган автомобильнең монда бернинди катнашы юк. Ничек инде юк? Шулай, бернинди катнашы юк. Һәм элеккеге хатынымның 1 миллионга алынган кредитын мин уртак бурыч дип санамыйм. Сезнең фикерегез аңлашылды, утырыгыз. Яклар, сезнең башка гаризалар, үтенечләмәләр бармы? Юк, хөрмәтле суд. Юк, хөрмәтле суд. Суд дәлилләрне тикшерүгә күчә. Яклар, сез эш материаллары белән таныштыгызмы? Әйтеп тору кирәклеге бармы? Таныштык, әйтеп тору кирәклеге юк. Таныштык, рәхмәт. Шуның белән эшне асылы буенча карау тамам дип белдерәм. Суд фикер алышуга күчә. Дәгъвачы вәкиле. Хөрмәтле суд, таләпләрне хуплыйм. Рәхмәт, утырыгыз. Җавапчы вәкиле. Хөрмәтле суд, таләпләрне канәгатьләндерүгә каршы киләбез. Аңлашылды. Репликалар бармы? Репликалар юк. Репликалар юк. Шуның белән эшне асылы буенча карау тамам. Суд карар кабул итү өчен киңәшмә бүлмәсенә чыга. Барыгызны да басуыгызны сорыйм. Суд килә. Россия Федерациясы исеме белән карар игълан ителә. Суд карары. Вафина Эльмира Шамилованың Илшат Рамилевич Вафинга карата уртак тупланган мөлкәтне бүлешү турындагы дәгъва таләпләрен өлешчә канәгатьләндерергә. Мөлкәтне түбәндәге тәртиптә бүлергә. Вафина Эльмира Шамиловнага 3 бүлмәле фатирның 2500-дән 2371 өлешен бүлеп бирергә, балаларның һәр кайсына фатирның 4000-нән 129 өлешен бүләргә. Вафин Илшат Рамилевичка дача йортын һәм җир кишәрлеген бүлеп бирергә. Вафин Илшат Рамилевичка Вафина Эльмира Шамиловна файдасына 335 мең сум түләттерергә. 13350 сум күләмендә түләнгән дәүләт пошлинасын Вафиннан Илшат Рамилевичтан Вафина Эльмира Шамиловна файдасына түләттерергә. Дәгъваны калган өлешендә канәгатьләндерүдән баш тартырга. Суд карарына 1 ай эчендә апелляция шикаяты бирелергә мөмкин. Яклар, сезгә суд карары аңлашылдымы? Әйе, аңлашылды. Әйе, аңлашылды. Шуның белән процесс тамам. Иң элек әйтергә теләгән сүзем, киңәшем, ир белән хатын арасында булган бәхәсне тыныч юл белән җайга салу иң кулай вариант. Ягъни үзара килешү төзү яки нотариус ярдәме белән гаилә шартнамасын төзү. Эш судка җитсә, гадәти практика уртак тупланган мөлкәтне урталай бүлү. Бу процесста күренгәнчә суд дәлилләргә таянып бу принципны кулланмады һәм мөлкәтне урталай бүлмәде.